Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Авыл кешесе хәзер иркен, мул тормышта гомер кичерә. Иске Смыловкага баргач, без моңа тагын бер кат инанып кайттык. Земфира һәм Володя Усковларның өе авылдагы иң матур йортларның берсе. Капканы ачып керү белән биредә уңган хуҗалар яшәгәне күздә ташлана. Чисталык һәм пөхтәлек хакимлек иткән ишек алдында һәр нәрсә сакланырлык. И һәм хуҗалык корылмаларына уңган рәссам искиткеч матур рәсемнәр төшергән дип уйлаган идек. Балачактан һәркемгә таныш персонажларны Усковларның улы Демьян ясаган булып чыкты. Усковларда ул хуҗалыгы техникасының да нинди генә юк. Алар 2004 елдан крестьян фермер хуҗалыгы төзеп, 400 гектар майданда бертөкле культуралар үстерәләр. 400 гектар җиребез бар безнең. Шуңа менә хәзерге көндә 90 гектар безнең азимой будай чәчтек. И 45 гектар безнең печәнебез бар. И калганы инде арпа белән будай чәчәчәкбез, Алла бирсә, яз көне. Быел 100 гектардан артык майданда арпа, 200 гектарга якын майданда сабан будайы һәм көзге будай үстергәннәр. Калган майданнарга люцерна һәм горчица чәчкәннәр. Иске Смыловкада 6 йортта 10 кеше гомер кичерә. Шуларның икесен Усковлар эш урыннары белән тәэмин иткән. Работаю 16 лет. С первого дня, как начали, работаю. Весной сеем, я уж на тракторе сам сею, сами опрыскиваю, сам косил в этом году. Авыл кешеләреннән тыш хуҗалыкта Башкортстан Республикасыннан да килеп эшлиләр. Бу сезонда Усковларның фермер хуҗалыгында 8 кеше хезмәт куйган. Здесь доволен и работой, и оплатой, всем. И условия, как к людям относятся, совсем другое. Усковлар үстергән уңышны нигездә үзебезнең фермерларга реализациялиләр. Күп өлеше малларын ашатуга тотыла. Җирләреннән тыш гаиләнең ихата тулы мал туарлары да бар. Күпләп үгез, дуңгыз асрыйлар, быел умартала тергезгәннәр. Файдалы, файдасыз дип әйтеп булмый, барыбер аны бит инде ул банкка акча салган шикелле бит инде. Менә ул бит андый сумма акчаны, например, 80 меңгә, 70 меңгә сатасың икән үгезне. Ул бит инде живой акча. Ул акчаны булай, менә ул үгезгә вкладывать иткәндә әкренләп вкладывать итәсең бит. Күпмедер печән аласың, күпмедер зерно аласың. И шуңа күрә банк шикелле тора дип уйлыйм инде мин. Земля моя большое поле, полито потом, не водой. Здесь утром пламенеют зори, и звезды падают в восход. Здесь рокот дизельных моторов не умолкает круглый год. Балалар атна саен кайтып әти-әниләренә булышып китәләр. Башкача мөмкин дә түгелдер. Бу кадәр зур хуҗалыкны басу кыры кадәр ихатаны җыештырып, гөлбакча итеп тотар өчен уртак көч, күмәк, тырышлык кирәк бит. Гаилә членнарының шулай бердәм булуы уңышларының серен тәшкил итә дә инде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Тирә-юнә безгә ямь бирүче, сулар һавабызны чистартучы, агач куакларны утырту изге эш. Бу көннәрдә оешма предприятие һәм мәктәп коллективлары агач утырту буенча әмәлләрдә катнашты. Теманың дәвамы алдагы репортажда. Яшел Мөслим проекты кысаларында җирлегебездәге парк скверларга, урамнарга агач һәм куаклар утырту буенча елның елында күләмле эш алып барыла. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сәхбетдинов сүзләренә караганда, узган ел район үзәгендә 6000гә якын агач куак үсентесе утыртылган булган. Менә һәрбер оешма үзенең кешеләре белән юк агачлары, матур көлән дип аталар, шаган агачлары, шулай ук боярышниклар, куаклар һәм крупномерлар утыртырга чыктык. Мәктәпләрдә, организациялар, оешмаларда бөтен кеше безнең шул субъектларда задействован. Агач утырту өмәләре ноябрь аена кадәр барыр дип көтелә. Бу эшкә елдагыча оешма, предприятиеләр һәм мәктәп укучылары тартылган. Һаваны чистартыр өчен кирәк безгә агачлар һәм шушы тирәне моторларга тулыландырырга. Алла бирсә, менә шулай агачлар әйбәт кенә үсеп китүен теләп, шундый изге эшләр эшлибез. Biz агачларны, һаваларны чистартыр өчен, балалар безнең турында, безнең тырышлыгыбызны белсен өчен утыртабыз. Ак буенда бу җәйдә сафка баскан Тамчы бассейны территориясын яшелләндерүдә катнашучылар күмәк көч белән күләмле эш башкарды ул көнне. Бер үк вакытта район үзәгендәге урамнарга алдагы елларда утыртылган агачларның корганнарын, сынганнарын алыштыруда бара. Мөслим авылы тирәли утыртылган тупыл, шаган агачларына да ревизия үткәрәләр, кирәк урыннарда яңарталар. Мөслимне тузаннан,
газлардан сакларга biz topil uranilere ağaçlar oturtkanı ham klon astralisni. Şularını tulalandırıp oturtup bulaşak. Barımızda ağaçlarını saklayık, qarıyık, terbiyeliyik. Elfin Nurdanmanova, Leysen Ahmetova, Oyrat Fazılov, Müslüm Televizyonisi. Көз өмәләр чыры тирәюне безне кипкән яфраклардан, шөп-шардан орындыру буенча бу атнада район үзәгендә зур өмә үтте. Оешма предприятиелар үз территорияларында эшләде. Моннан тыш үзләренә аерым урамнар беркетелгән оешма коллективлары урамнарны җыештырды. Җомга һәм шимбә көннәрендә Мөслим зиратында да олы өмә үтте. Мәңгелек йортыбызны кипкән үләннән, корыган агач ботаклардан орындыру буенча күләмле эш башкарылды. Бойық ауылында ғұмыр етуші Бейік Ватан соғышы ветераны Гыйндулла Сәхипұлы Сәхиповқа 100 еш толды. Ветеранны құтларға район башқарма комитеті жетекшісінің социаль-мәдәни мәселелер бойынша орынбасары Марина Бәдретдинова, ауыл жерлігі башлығы Марат Фәхірлігаянов барды. Юбилярға Россия Федерациясы президентінің құтлау аткарткысы район башлығының күштенеш пакеті тапшырылды. Жылы тіләкләр жеткірілді. Шүкір, әнкеймәді. Аллаға шүкір 90 яш болды. Бұл Алла берсе инде декабрьдә. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәсем килә? Һәммә барчаларыбызга да, аларга да, барчаларыбызга, барча туганнарыма, барча халыкларга да әйтәсем килгән. Теләгем шул, барча халыкларда сау-сәламәт булсыннар иде, исән-имин булсыннар иде. Гыйндулла Сәхипов сугыш елларының утлы еллар авазын бүген дә онытмый. Тыныч күгебез, имин тормышыбыз өчен шөкранә кылып, тормыш иптәше Нәҗибә апа белән бәхетле гомер кичерә. Балачагы очлык һәм юклык елларына туры килсә дә, ул күңел керлеген югалтмаган. Бөек Ватан сугышында 1-нче Украина фронтының 3-нче артиллерия дивизиясе миномент полкы составында дошманга каршы көрәшә егет. Илгә җиңү алып кайтканнан саматур итеп гаилә кора, хәләле белән бер-бер артлы балалар алып кайталар. Хәзер яшьләргә менә окылы булсыннар, тырыш булсыннар, саф булсыннар, кеше берсенә тимәсеннәр, кешегә хыянат итмәсеннәр, кешегә ярдәмчел булсыннар. Сәхиповлар бер-берсен кайгыртып матур гомер кичерә. Хуҗабикәнең уңган куллары тудырган бәйләмнәрнең исәбе юк. Кортын кайгыртып бәйләгән оек башлар, җылы камзуллар ярату һәм хөрмәтнең үзгә бер билгеседер. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Безнең арадан вакытсыз киткән Әфган сугышы ветераннары истәлегенә элмә такта кую матур традициягә әйләнеп китте. Аның чираттагысы Салыгыз Мухан авылында булды. Шириев Илгиз Әсхәр улы истәлегенә куелган элмә такта урнаштыру тантанасында район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов, Мөслим һәм Сарман районнары буенча хәрби комиссар Дажгын Гасанов, районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов, локаль сугыш ветераннары катнашты. Әфганстан Республикасында шикләнгән совет гаскәрләре составында төрле елларда районнан 128 райондашыбыз хәрби хезмәт юлын үтә. Алар арасында Илгиз Шириев та була. Агачларның башын киссәң, төбе кала. Төпләренә утлар яксаң, көле кала. Әдәмнәрнең жаны шахид китсә, җыры кала. Эше кала, эзе кала. Кылган изгелеге кала. Район советы башкарма комитеты исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән әйтәсе килә, менә бүгенге чараны оештырган һәм инде безнең оештыруны кабул итеп килгән афганчыларга, афганчылар хәрәкәте дә тупланган безнең афганчы егетләребезгә. Чыннан да без инде даими карап барабыз. Безнең районда гына инде без һәр 10-дән артык шушындай элмә тактаны куйдык. Тормыш иптәше Гөлүсә белән 4 балага гомер бүләк итәләр, ләкин язмыш аларга тигезлектә гомер кичерү бәхете генә бирмәгән. Балаларны бергәләп үстерү, аларның уңышларына сөенү урынында бүген Илгиз абый салкын җир куенында ята. 2007 елда авыру көчәеп аны аяктан йыга. Бер вакытта да Афган сугышы турында сөйләргә яратмады. Мин күргәнне берәү дә күрмәде инде. Аны белү кирәк түгел сезгә диде инде. Бик түгел, бик чиста, бик төгәллекне ярата иде. Техникаларны бик чиста тота иде инде. Балаларны бик ярата иде. Илгиз Шириевның нәселен дәвам итүчәр калды. Эше калды, эзе калды. Аны хөрмәт итеп җыелышларның күп булуы сөендерә. Башка район шәһәрләрдән дә шактый кеше килгән. Әфганчылар бердәмлек дигән төшенчәгә тап кундырмыйлар. Аларның ифрат дәрәҗәдә шушлай дус ярдәмчел булуы сөендерә. Барлык чыгымнарны үз өсләренә алып, вафат булган сугышчан дусларның йортларына истәлек тактасын кую, алга таба да дәвамлы булачагына шигебез юк. Еллар узган саен Афган сугышы тарих битләренә кирип барса да, безнең күңелләрдә Афган сугышын үз башыннан кичергән, анда яу кырында дусларын югалткан, бүгенге көндә инде чәчләренә чалкынган
50 белән 60 яшь арасындагы Афган сугышы ветераннары үзләренең яшьлекләренә кайтып, искә алып, анда булган хәлләрне сөйләшеп, аралашып, яшәү рәвеше белән үзләренең күңелләрен юаталар. Это событие знаменательное, нужное для и подрастающего поколения, так же, как и для нас, ветеранов, которые прошли Афганистан. Память будет жива, пока мы живы. Әлеге шараның төп спонсорлары булып, шушы Шериев Илгизнең бергә хезмәт иткән хезмәттәшләре тора. Ул үзебезнең райондагы Кызыл Йолдыз ордены кавалеры Шарипов Майс Муллахметович, икенчесе Карамалда туып үскән, бүгенге көндә Чаллыда яшәүче Каримов Назим Нагимович һәм Бөгелмәдә яшәүче үзебезнең Иске Әлмәт авылы егете Садыков Илсур Шакировичлар. Тантаналы төстә Әлмәт Октанышканнан соң Тукай, Минзәлә Октаныш районнарының хәрби хәрәкәт ветераннары җәмәгать оешмалары рәисе кунакларга үзләренең җылы сүзләрен җиткерде. Илгиз Шәрифнең бергә хезмәт иткән сугышчан дуслары Мөслимнән Майя Шәрипов, Азнакайдан Хәлил Минхаҗев, Баулы шәһәреннән Раушан Сөләйманов, классташлары мәрхүм турындагы истәлекләр белән уртаклашты. Менә өйләндем, менә дүрт баласы калды инде кайткач. 88дә балага туды, 87дә кайтты. Ana uyama jalan yok indi. Bundan metem tuşlu min çalayım diyeceğim. Kendine taşala bitirince iyi dedi. Min berezim bala bala tur min berezim tur. Bunday takta koyulu zor ehemmiyetli. Çünkü bu balalar içinde, zorlar içinde zor terbiye. Ölüşe varıp tura çünkü mene okuçular da göre mene. Aranı bilmeyen kişiler de göre, bilmeyen okuçular da göre. Bu Afgan soğusu turunda nerseler anlayırlar, nerseler bilerler. Bu gomman terbiye çarası olup tura, yaş bu onun için. Әфганчылар бүләк итеп алып килгән канәфер чәчәкләрен Әлмәт Окта алдындагы махсус урынга Илгиз абыйның өстәл өстендә торган сурәт алдына куйдылар. Чарада район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗановка, районның яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Ябаров, Майя Шәрипов, Алмаз Султановка, Координацион советының рәхмәт хатлары, Илсур Садыковка район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүген сугышлар да юк, ләкин юлларда кешеләр күпләп вафат була. Ел башынан җирлегебездә механик характердагы 130 юл транспорт һәлакәте теркәлеп, аларның 14-ндә кешеләр төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алды. 5-се вафат булды. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча хөкүмәт комиссиясе йөкләмәсен үтәү йөзеннән исерек хәлдә тоткарланган шоферлар турында даими рәвештә хәбәрләр биреп барачакбыз. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы исерек шоферлар турында материаллар газетада, радио һәм телевидение тапшыруларында яктыртылачак. Исерек шоферларны тиз арада ачыклау максатында Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе идарәсе республикасының барлык районнары өчен телеграм каналлар булдырылды. Интернет челтәренә Муслимова пьяный водитель дип тә керергә мөмкин. Бу каналга кереп, сез юлларда үзегез очраткан алкоголь исерү билгеләре булган машина йөртүчеләр турында тиз арада хәбәр итә аласыз. Сиңа язган бары сиңа була икән. Югары Табын авылында гомер кичерүче Минхаҗевлар гаиләсе моның ачык мисалы. Кул эшләре белән яратып шөгыльләнүче хуҗабикә белән йорт хуҗасы бер-берсен күз карашыннан аңлашып яши. Алдагы сюжетыбыз Югары Табын авыл җирлегеннән. Югары Табын авылында яшәүче Гөлфирә һәм Рифкат Минхаҗевларның өе музейга тиң. Йорт эченә атлап керү белән сине картиналар галереясы каршы ала. Идәннән түшәмгә кадәр йорт диварларын бизәп утыралар. Түр бүлмәдәге караватта өеп куелган чигүле мендәрләр, төрле бәйләмнәр. Монда бәйләм эше һәр җирдә. Урындык өслегендә, йомшак кәнәфиләрдә, бәллүр ваз астында, хәтта келәмдә дә. Күңел ниндиен кушашын эшлим инде, менә эш булуга да карый инде, ул нинди эшең бар, шуны эшлисең. Әгәр дә кул эшең булмыйча тора икән, бәйләмгә тотынасың. Оларны миңа кызым ап кайтып бирә инде, ана алмазный мозаикаларны. Шуларны эшләп утырам. Аны мин кеше өчен күрсәтер өчен эшләмәдем, үзем өчен тик утырасы килмәгәнгә кыш көннәре җәйкән инде бакча эшендә эшлисең. Гөлфирә белән очрашырга бик бәхетле. Хәзер ул мине тәрбияле инде. Рәхмәт аңа шул күңелдән. Безнең Югары Табын авылында инде халык бик хәйтле үтешәнне лүп кулдан бөтенләй берсе килә аларның. Безнең тикмәятмиләрне район җирендә, безнең авылда
Ин озак яши торган халык 95-100 яшь. Төгү бәйләү серләренә әнисеннән төшенә Гөлфирә. Шигелгән мендәр тышларының исәбендә белми ул. Гөлфирә апаның тормыш иптәше Захит абый беренче группа инвалид. 1971 елның каты салкын кыш көнендә кул чукларын югалта ул. Мөселман кайтканда трактор ватылып калып, ике кулында эшетә егет. Мин Хаҗифларның мәхәббәт тарихы да бик гыйбрәтле. Яраты ул бер-береңә хөрмәт итү, ярдәмләшеп яшәү инде. Ышану Гөлфирәгә. Бергә узган елларның һәр кайсы кабатламас матур булды. Ике арада хөрмәт, ярату, аңлашу яшәде. Авыр вакытларда бер-беребезгә терәк тә, кирәк тә булдык ди Мин Хаҗифлар. Мин Хаҗифларның бергә гомер кичерүенә бу елны 38 ел булган. Бәхет төшенчәсен күпләр төрлечә аңлый. Кемнәргәдер ул Ташпулат йорт, икенчеләргә машина, акча, байлык. Бик зирәкләр генә аның янәшәңдәге яраткан кешеләрдә һәм сәламәтлектә булуын төшенә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Табигатьтә көз хакимлек итә. Байлык, муллык символы булган бу чорда мәктәпләрдә, балалар бакчаларында көзге бал кичәләре уза. Бу атнада безнең иҗат төркеме Мөслимдәге Күбәләк балалар бакчасында узган бәйрәмдә булып кайтты. Теманың дәвамы алдагы репортажда. Көзге бал балачактан ук узата килүче, һәрберебезнең күңелендә якты хатирә булып калган иң күңелле бәйрәмнәрнең берсе. Эш беткәч кенә уйнарга, бәйрәм итәргә яравын балалар күңеленә сабый чактан ук сеңдереп үстерү мөһим. Шуны күздә тотып, бу атнада Мөслимдәге Күбәләк балалар бакчасында көзге бал бәйрәме үтте. Аны мәктәпкә әзерлек төркеме тәрбиячеләре балалар белән бергәләп әзерләгән иде. Biz алар белән инде һәрвакыт шундый матур бәйрәмнәрне үткәреп киләбез, төрле шөгыльләр үткәрәбез. Балалар мондый бәйрәмнәрне бик яраталар, теләп катнашалар. Табигатькә, кешеләр хезмәтенә хөрмәт һәм мәхәббәт тәрбияләү максатын күздә тоткан чарада балалар күп мәгълүмат алды. Яшелчә, җиләк җимешләренең файдалы икәнлегенә төшенделәр. Ни дәрәҗәдә күзәтүчән, игътибарлы булуларын исбатладылар. Һәр бала үзенең иҗади сәләтен, осталыгын күрсәтте. Шигырьләр өйрәнәбез, Айша монда уйныйбыз без, йоклыйбыз, безне монда үстерәләр. Безгә бәйрәм бик ошады. Бакчада рәхәт күңелле. Садикта бик күңелле, без садикны яратабыз. Күренеп тора, бакчада балаларның сөйләм телен камилләштерүгә, кеше алдында чыгыш ясауда кыюлыкларын арттыруга да игътибар бирәләр. Төс турында күп белемнәрен арттыралар. Тел сөйләмен, шигырьләр сөйләргә өйрәнәләр, матур җырлар сөйләргә өйрәнә без җырларга. Көзге балда һәр балага үзенең сәләт осталыгын күрсәтү мөмкинлеге тудырылган иде. Программада күмәк номерларда зур урын алып торды. Бу исә балаларда бердәмлек, дуслык хисләрен тәрбияли. Әлфинур Нуңбанова, Лейсан Әхмәтова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Спорт дөньясында хатын-кызлар аерым урын алып тора. Мәлләтамактан Галия Павагызованы 1-2 елдан 7нче дистәсен тутыра димәссең дә. Яшьләрчә җиңел хәрәкәтле, төз гәүдәле райондашыбыз бик күп ярышларның җиңүчесе дә әле. 6 яшьтән йөзәргә өйрәнә Галия. Беренче мактау грамотасын Галия 11 яшендә Ташкент шәһәренең Огонёк лагерында ала. Чираттагысын 14 яшендә. Өендә мактау грамотлары һәм медальләрнең исәбе юк. Барысын да кадерләп саклый райондашыбыз. Мин 6 яшьтән уже yüzə başladım. Bizne элек ты кызыксынасың бит инде, охота научиться плавать. Билдән бәйле торганнары и босмадан ыргыта торганнары. И без к берегу yüзеп бара торганник. Шулай научилась в 6 лет. Бүгенге көндә Мәләтамак авылында яшәүе дә очраклы түгел. 21 яшендә Иске Өрәш авылына кунакка кайта кыз һәм Мәллә егетенә гашыйк була. Нәҗип исемле егет кунак кызына үзе дә битараф булмый. Армия хезмәтенә киткәч 3 ел хат язышалар. Германиядән килгән хатларны Галия түземсезләнеп көтеп ала. 3 елдан соң яшьләр туй итәләр. Болдаксыз, күлмәксез генә туй үткәрсәк тә, никахыбыз озын гомерле булды ди Галия апа. Галия апа шушы көннәрдә бөтен Россия ярышларында булып кайтты. 200 спортчы арасыннан беренче бишлеккә керде. Шахматы я уже давно играла, шашки. Волейбол это мое хобби вообще. Волейбол я подачи белән наберем. Еще какие виды спорта? Ну, какие есть вид спорта, мин барсына да могу катнашырга. Вот. Ул мактау түгел, вот это за красивые глазки бирмиләр, это заработать надо. Йөзү, волейбол, шахмат, шашка, дартс, йөгерү булсынмы, Галия Вагизова һәрберсендә активлык күрсәтә. Авыл үзешчәннәре концертында үзбәк биюе белән дә чыгыш ясый. Гомумән, киң кырлы шәхес Галия апа. Уже с вечера готовлю свое это спортивное кием. У меня уже сумка своя, рюкзак инде. И мин уже дәртләнеп барам. Мне так нравится,
Потому что он обо всем забываешь уже меня. Вот спорт. Он кіші оңнамей. Мына кіріп кетесің, әйме, шуны күтіп тұрасың. Кышкылыкка кайнатмалар ясарга да өлгерә, спорт белән дә шөгыльләнә. Бер туган янына Грециягә барып, кунак булып кайтырга да өлгерә. Арабызда шундый шат күңелле, оптимистик рухлы кешеләр булу белән ихластан сөенәбез. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Сәламәт яшәү рәвешенә өстенлек бирүче райондашларыбыз масса күләм спорт чараларында да актив катнаша. Узган шимбәдә бөтен Россия йөгерү көне кысаларында уздырылган милләтләр кроссында шактый кеше җыелган иде. Чарадан коллегаларыбыз репортажы. Милләтләр кроссында оешма предприятие җитәкчеләре һәм мәктәп коллективлары аеруча активлык күрсәтте. Кыяшлы ак ял зонасының гаилә аланы спорт сөючеләрнең шат авазыннан, җанатарларның йөгерешчеләргә көч бирүеннән гөрләп торды. Пандемия инде үзенең эшен эшләде дип әйтәсе килә. Халык әзрәк килде. Ну, аңа карамастан инде 200 кеше катнашты. Вип-забекта җитәкчеләр активлык күрсәттеләр. Шуңа бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм инде менә безнең миндә списокта карап торам. 20дән артык оешма килгән. Стартка еңелек 1-5 класс укучылары басты. Малайлар арасында 1000 метр араны Мөслим лицейнан Ислам Сабиров беренче булып узды. Лицейның кызлары да иң җитезе булып чыкты. Камилла Московая финишка беренче булып килде. Гомумән, әлеге дистанциядә призлы урыннарның барысында лицейлылар алды. Мин бадминтон белән волейболга йөрим. Менә бүген беренче урын алдым. Без класс белән бик актив катнаштык. Лицейда безнең баскетбол, футбол, волейбол, хоккей, йөгереп тә була. Безнең мәктәптә күп әйберләр төзеләр, мөмкинлекләр нык күп. Оешма предприятиелардан килгән йөгерешчеләр һәм өлкәннәр стартка бергә кузгалды. Иратлар арасында түбән табыннан Озат Таховка тиңнәр булмады. Иске вәрештән Луиза Нуриева хатын-кызлар арасында җиңү яулады. Спорт ярышларына нәрсә йөртәсезме? Үз-үзеңне белергә теләү инде. Мин спортивный ходьба белән йөрим. Мин чемпионат России буенча берничә ел инде беренче урыннар алып киләм үземнең возраст буенча. Ул көнне район мәктәпләре укучылары арасында кросс ярышлары да үтте. Егет-кызлар башлангыч, урта һәм югары звено төркемнәрендә көч сынашты. Башлангыч звенода лицей укучылары Нурислам Мутыйгуллин һәм Таңсылу Шәрипова финишка беренче килделәр. 5-9 класслар арасында да лицей егетләренә тиң булмады. Илвир Идиатуллин, Марсель Нафиков һәм Нияз Әхмәтов призлы урыннарны бүлеште. Әлеге төркемдә кызлар арасында Әмәки мәктәбеннән Лиана Нуриева беренчелекне бирмәде. Югары класс кызлар арасында лицейдан Лилия Якупова беренче, Алия Хайруллина икенче, Аиша Габдрахманова өченче урынны яулады. 3 километр арада узышкан егетләр арасында политехника техникумыннан Александр Тимофеев финиш сызыгын беренче булып үтте. Җиңүчеләргә мактау грамоталары һәм медальләр тапшырылды. Әлфин Нурманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда барган төзү-төзекләндерү эшләреннән соң танымаслык булып үзгәргән Мөслим күпләрне үзенә тарта. Кунаклар федераль һәм республика программалары, шулай ук үзара салым акчасы хисабына алып барылучы реконструкция яңарту эшләре белән таныша. Ул гына да түгел, районыбызда үсеп килүче яшь буынга рухи, әхлакый тәрбия бирү тәҗрибәсен дә өйрәнә. Бу атнада җирлегебезгә Түбән Кама шәһәреннән һәм Буа районыннан кунаклар килде. Алар Туган як өйрәнү музеенда, Үзәк китапханәдә, Батырлар йорты Хәрби дан музеенда, район мәдәният йортында, Кояшлы ак ял зонасында булдылар. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Привет! Меня зовут Белок. Я самый главный строительный материал для человека. Кости и мышцы, кожа и кровь, гормоны и ферменты, даже ногти и волосы – все это состоит из белка. Когда меня поступает в организм очень мало, происходит потеря мышечной массы. Кости становятся ломкими, начинаются проблемы с ногтями, волосами и кожей. Но и слишком большое количество белка бывает опасно для человека. Может нарушаться работа почек. Для того, чтобы оставаться здоровым, очень важно ежедневно есть пищу, содержащую белок. Я есть в мясе, орехах, яйцах, молоке,
рыбе, сыре, твороге. В день нужно съедать 2 кусочка мяса или рыбы, выпивать 2 стакана молока, кефира или ряженки. Не лишним будет съесть ломтик сыра и съедать пригоршню орехов. Для того, чтобы оставаться сильным, здоровым и активным, нужно обязательно есть белковую пищу. Башкаларның ни хакында дәшмәвен беләсезме? Моңа каршы ничек көрәшәсен белмисезме? Халык контроле, коррупцияны бергәләп туктатыйк. Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Абдурахман Абсалямов родился в 1911 году в маленьком селе Старая Алагулова, ныне Республика Мордовия. В 1923 году семья перебралась в Москву. Школа, которую посещал Абдурахман, находилась в здании культурного центра московских мусульман. Заметный след в жизни будущего писателя оставила Магинур Гайнуловна Файзулина, выдающийся литературовед, критик, педагог. Именно она обучала в школе имени Нариманова юного Абдурахмана родному языку и литературе. И, может быть, на одном из ее уроков татарской литературы пробудилась и засияла искра таланта, заложенная природой в душе юного Абдурахмана. Многие прозаики начинают свой творческий путь с рифмования строк. Первая публикация состоялась в журнале «Октябрь Баласы» «Октябренок», который редактировал Муса Джалиль. Именно Джалиль рекомендовал Абдурахмана Абсалямова, работавшего в то время токарем на московском заводе номер 123, к поступлению в литературный институт. После окончания института Абсалямов был направлен на работу в Казань. Не успев проработать и года в должности ответственного секретаря журнала Совета Дебиеты, в августе 1941 года писатель был призван на фронт. В апреле 1946 года был демобилизован. Вернулся в Казань, привез с собой невесту Магинур, дожидавшуюся любимого в узбекском тылу. После 40 лет Абдурахман Абсалямов перенес 2 инфаркта и 3 паралича. Когда отнялась вся правая сторона, писать удавалось лишь одной левой рукой. Его супруга перелопатила горы медицинской литературы и поставила писателя на ноги. Прошла курсы машинописи, сама набирала произведения мужа. В 1955 году он в очередной раз попал в больницу. Чувствовал там себя вроде как в творческой командировке. Когда ложился в больницу в 3-й раз, роман о врачах «Белые цветы» уже был написан. «Белые цветы» по своей популярности превзошли, пожалуй, все другие, также весьма популярное произведение писателя. Группа татарских писателей обвинила автора в прорусскости и отсутствии в романе национальной идеи. Годом позже, по результатам опроса конкурса Украинской рабочей газеты, роман Абсалямова был признан самым читаемым в стране переводным произведением.